Мәктәп кешегә белем генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә. Сауба районындагы Лесхоз урта гомуми белем бирү мәктәбе үзенең бай тарихы, горурланырлык укучылары һәм укытучылары белән дә дан тота. Хәерле көн. Исәнмесез? Чираттагы чыгышыбыз Лесхоз урта мәктәбенә багышлана. Лесхоз мәктәбе беренче карашка башка мәктәпләрдән бәлки аерылмыйдыр. Әмма монда күңелгә үтеп керә торган җылылык, ниндидер рәхәтлек бар. Бу хисләр мәктәп бусагасын атлап кергәч тә сине урап алалар кебек. Бүгенге көндә мәктәбебезнең 40 еллык тарихы бар. Безнең алда әле ачылмаган серләр, табылмаган вакыйгалар да күп. Без эшне дәвам итәбез. Мәктәбебез тарихы калмайганнан калыная бара. Бүгенге көндә Лесхоз мәктәбендә 91 укучы белем һәм тәрбия ала, барлыгы 27 укытучы хезмәт куя. Шуларның берсе югары категорияле, 12се беренче категорияле. Һәм укучыларыбызга 5 техник хезмәткәр хезмәт куя. Укыту процессын тиешле дәрәҗәдә алып бару өчен барлык шартлар да мәктәбебездә тудырылган. Кабинетлар заманча җиһазланган. Bir компьютер кабинеты, спорт залы, китапханә, остаханә, актлар залы, ашханә, бассейн, булар барысы да безнең укучыларыбыз бармагында. Безнең төп максатыбыз укучыларга югары сыйфатлы белем һәм тәрбия бирү. Укытучылар коллективы даими рәвештә шул максатны тормышка ашыру өстендә эшлиләр. Заманча технологияләрне актив кулланалар, төрле семинарларда, профессиональ конкурсларда катнашалар. Декабрь айында Бөтен Россия фән олимпиадаларының муниципаль этабы һәм ел укытучысы конкурсына нәтиҗәләр ясалды. Ел сайын үткәрелә торган бу бәйгедә укытучыларыбыз быел да үзләрен сынатмадылар. Һәр фән укытучысы үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Безнең мәктәптә район, зона турларына уңышлы чыгыш ясап, башлангыч сыйныфлар укытучысы Наталья Александровна Бөтен Россия ел укытучысы 2019 бәйгесендә катнашу хокукы алды. Ул март аенда үткән бу бәйгенең республика этабында катнашты. Фән олимпиадаларыннан 4 призлы урынга лаек булдык. Алар түбәндәгеләр: 9нчы сыйныф укучысы Шарипова Илүзә рус әдәбияты фәненнән 3нче урын, укытучысы Анисимова Чулпан Илдус кызы. 7нче сыйныф укучысы Софиулина Наргиза рус әдәбияты фәненнән 3нче урын, укытучысы Петрова Ольга Вениаминовна. 4нче сыйныф укучысы Хасанова Диләрә математикадан 3нче урын, укытучысы Искәндәрова Миләүшә Марсель кызы. Информатика фәне буенча үткәрелгән муниципаль олимпиадада Латипов Илзат шулай ук 3нче урын яулады. Укытучысы Фәләхов Илнас Илсурулы. 5нче сыйныф укучысы Каримуллин Альмир математика фәненнән 1нче урын, укытучысы Мухаммедшина Альмира Галимҗан кызы. Мәктәпнең эш нәтиҗәсе тулысынча кадрларга бәйле. Мәктәптә өлкән яшьтәге һәм яшь укытучылар эшли. Алар укыту-тәрбия эшенең югары нәтиҗәлелегенә ирешү, зыялы, кешелекле балалар тәрбияләү максатында эзләнә, иҗат итә. Үзләренең эш тәҗрибәләре белән район методик берләшмәләрендә чыгыш ясыйлар. Шулай ук хәрби-патриотик тәрбия бирүдә дә зур игътибар бирәбез. Соңгы елларда азаеп барсалар да, Бөек Ватан сугышы ветераннары һәм тыл хезмәткәрләре белән тыгыз элемтәдә торабыз. Дәрестән тыш эшчәнлек, укыту планы нигезендә алып барыла. Аның планы укучыларның шәхси үзенчәлекләрен, ихтыяҗларын исәпкә алып төзелгән программалар нигезендә төзелде. Балаларның сәламәтлеген саклау, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау буенча да планлы эш алып барыла. Мәктәптә бассейн, 2 спорт түгәрәге эшли. Шулай ук суда модельләштерү, автомодельләштерү, кәрзин үрү, өстә куллар, театр түгәрәкләренә дә теләп йөриләр. Укучылар тулысынча кайнар аш белән тәэмин ителгән. Мәктәп яны тәҗрибә участогында үстерелгән яшелчәләр тулысынча ашханәдә кулланыла. Һәр яклы сәләтле, тырыш, намуслы, сәламәт шәхес тәрбияләү безнең укытучылар коллективы алдында торган зур бурыч. Шул бурычны тормышка ашыруда аларның барысына да зур уңышлар телим. 1 сентябрьдән башлап ел буе мәктәптә план нигезендә эш кайный. Төрле бәйрәмнәр, әтиәниләр белән бәйгеләр, бистәбез алдында ясалган музыкаль кичә һәм концертлар, төрле әңгәмә диспутлар шушы эшнең ачык мисалы. Уку белән беррәттән укучыларның ялы да кызыклы һәм файдалы итеп оештырыла. Гаилә белән спорт ярышлары, күңелле стартлар, КВНнар үткәрү, булар бар да гадәти әйберләр.
Традицияга әйләнгән тату сыйныф серләре конкурсында бу уку елында әти-әниләр комитеты иң татулар номинациясендә җиңү яулады. Ә хәзер әйдәгез, мәктәбебездә эшләп килүче балалар оешмасы эшчәнлеге белән дә танышып китик. Яшь остабар һәм варис буласың киләме синең? Кызыклы, дулкынландыргыч хәлләр белән очрашырга телисеңме? Әлегә бу искиткеч дөньяның алдында гына торасың. Бер адым атлау белән син әйләнә тирәдәге табигатькә һәм үзеңә бөтенләй икенче күзлектән карый башлыйсың. Ул нинди юнәлешләр, планнар, төрледән төрле чаралар, кичәләр һәм башка төрешләр белән яши. Безнең мәктәбебездә балалар оешмасы дуслык исемен йөртә. Ул һәр көнне игелекле эш кыл дигән девиз астында үз эшен алып бара. Шулай ук алга куйган бурычлары һәм үз хыяллары бар. Шулай бит дине. Шуннан да Галия, оешма 5 юнәлешкә таянып эш алып бара. Ә нинди юнәлешләр дисезме? Тынычлылык, хезмәт, һөнәрләр, ятышлылык, шәфкатьлелек. Мәктәбебездә дуслык исемендәге балалар оешмасында шефлык, тимурчылык эшләре планлы рәвештә алып барыла. Без варислар һәм педагог оештыручыбыз Гөлүсә Миннәмөхәммәд кызы ярдәмчесез калган картларның, ялгызларның, сугыш, тыл, хезмәт ветераннарының иләренә барабыз. Аларның хәлләрен белеп, ярдәм кулыбызны сузабыз. Бик тә кызганыч, сугыш һәм тыл ветераннары ел саен безнең арабыздан кимеп бакыйлыкка күчеп баралар. Без аларны онытмаска тиеш. Бистәбезнең горурлыгы булып билгесез солдатка багышлап эшләнгән обелиск бар. Шушы истәлекләрне карап, саклап, тирә юннәрен чистартып туруны без изге бурычыбызның берсе дип саныйбыз. Тимурчылык эшләре белән шөгыльләнәбез икән, күңелебездә һәрчак изгелек хисләре туар дип уйлыйм. Шулай ук республика һәм районнан килгән конкурсларны читтә калдырмыйбыз. Бик теләп катнашабыз. Призлы урыннар яулыйбыз. Хәзер сезгә берничәсен тәкъдим итәбез. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Бу уку елында 8 түгәрәк эшли, ә хәзер аларның эшчәнлеге белән сезне таныштырып китәбез. Укудан бушаганда без түгәрәкләргә дә йөрергә вакыт табабыз. Шундый түгәрәкләрнең берсе театр түгәрәге. Ислам, сиңа театр түгәрәндә йөрү ошыймы? Әйе, әлбәттә бик ошый. Түгәрәккә ничәнче класс укучылары йөриләр? Түгәрәккә 1-7 класс укучылары йөриләр. Алия, театр түгәрәндә ниләр белән шөгыльләнәсез? Без язучыларның төрледән төрле әсәрләре белән танышып, аларны сәхнәләштерәбез. Бу безгә бик тә ошый. Нинди конкурсларда катнашасыз? Саны китсәң бик күп төрле инде алар, чөнки без бу конкурсларда бик теләп катнашабыз. Ел саен үткәрелә торган Шәүкәт Биктимеров исемендәге театр фестивалендә 1, 2, 3 урыннарны яуладык. Шулай ук Дулкыннар без бергә конкурсында да 1, 2 урыннарны алдык. Алия, сез үзегезне театр җитәкчесе белән якыннан таныштырып китә аласызмы? Әлбәттә таныштырып китәбез. Түгәрәк җитәкчебез Зиннәтуллина Гөлүсә Миннәмөхәммәд кызы. Ул үз эшенең остасы. Бүген сиңа җимезләп әллә кайларга барып җиттем. Ашыгып беткәнсеңдер инде улым. Кат. Рәхмәт дигәнсез ул. Әнисенә рәхмәт әйтүе. Кат. Бик әйбәтләп чукып алырмы үзем? Шулай эшләмичә йөргәннең өчен. Әнә, минем бәбкәләремне күрдеңме? Һәр
тамақ туйдыра. Синең қызыл кәпешең, синең ашатларыңны гына көтеп йөрөй. Бигрәк тә ялкау инде. Ка. Миңа да моны бер электро алырга кирәк әле. Кечкенә бит әле ул, кечкенә. Гәүдәсе зур булуына карамагыз сез аны. Кечкенә әле ул. Бак. Әйтмәйнде кечкенә, син ул малай яктыгын ятларга сүз табасың инде. Шулар кайдырсың әйткәндә бик тәрбиясез начар малай. Минем томшыгымны чыгып китә күрсәтергә мин аңа. Кат. Мин берәүдән дә курыкмыйм. Минме? Мин иң көчле, иң акыллы, иң гайрәтле әдәш, кызыл кәпеш. Сез үзегез миннән куркып торырга тиешсез. Икенче түгәрә безгә күз салык, оста куллар түгәрәге. Мин Мингазова Илгәзия Сәлим кызы. Мин оста куллар түгәрәген 4нче ел алып барам. Түгәрәккә 4нче сыйныф башлангыч сыйныф кызлары йөриләр, 14 кыз. Кызлар түгәрәккә бик теләп йөриләр. Алар дәресләрдән соң түгәрәккә килеп рәхәтләнеп ял итәләр, үзләренең теләгән эшләре белән шөгыльләнәләр. Түгәрәкнең программасын төзегәндә мин бик күп кырлы эш алырга тырышам. Хәзерге вакытта интернет челтәрендә оста куллар өчен бик күп бихисап төрләр бар. Бу уку елында 12 төр алдым. Төрләрне сайлаганда, эш төрләрен сайлаганда, балаларның яшь үзенчәлекләренә карап, материалларның аларга яраклы булуына карап алам. Бу түгәрәктә иң төп кызларның эш девизлары бор эшне җиренә җиткереп, матур итеп, төгәл итеп башкару. Мин үз алдыма түгәрәк алып бару чорында кызларга иң беренче хезмәт тәрбиясе тәрбияләргә тырышам, матурлыкны күрә белергә, үз кулларың белән матурлыкны тудырырга, омтылырга һәм эшне җиренә җиткереп, ахырына чаклы башкарып чыгу. Алдагы түгәрәгебез суда моделләштерү. Әйдәгез аның эшчәнлеге белән танышабыз. Безнең мәктәптә суда моделләштерү түгәрәге эшләп килә. Аны Донис Нурислам улы җитәкли. Без бу түгәрәккә бик теләп йөрибез. Анда төрле инструментлар белән эшләргә өйрәнәбез. Агачтан, пенопласттан корабльләр ясыйбыз һәм аларны бассейнга алып кереп йөзертәбез. Язлар җитеп бозлар өргәч, үзебезнең осталыгыбызны күлдә катерлар yüзеп ныгытабыз. Инде уңышларыбыз да бар. Казанда, Балык бистәсендә, Әлмәттә, Сабада үткәрелгән ярышларда призлы урыннар да алдык. Без әлеге уңышлар белән генә чикләнеп калмабыз дип уйлыйбыз. Мәктәп, район дөньякларга без һәрвакыт әзер. Мәктәбебездә автомобильләштерү түгәрәге 1нче ел эшли. Аның җитәкчесе Фаляхов Илназ Илсурова. Түгәрәккә 15 укучы йөри. Ярышларда актив катнашабыз. Алга таба уңышларыбыз булачагына һичшиксез ышанабыз. Безнең мәктәбебездә төпле белем бирү белән бер рәттән укучыларның һәм укытучыларның сәламәтлеген ныгытуга да зур игътибар ителә. Күп еллардан бирле саунасы, душы, куену урыны булган бассейн эшләп килә. 1-11 сыйныф укучылары расписание нигезендә көн саен дәресләрдән соң бассейнда yüзү серләренә өйрәнәләр. Атнага бер тапкыр Лисхоз Лейсән балалар бакчасына йөрүче өлкән группа балалары һәм Сабаш төп мәктәбе укучылары рәхәтләнеп суда yüзеп сәламәтлекләрен ныгыталар. Укучыларыбызның яраткан түгәрәкләре волейбол, баскетбол, футбол. Анда малайлар да, кызлар да бик яратып йөриләр. Бу түгәрәк атнага 3 тапкыр үткәрелә. Укучылар анда бик теләп йөриләр. Түгәрәк җитәкчесе Илназ Илсур улы Шиһабетдинов балаларда спортка мәхәббәт тәрбияләүдә үзенең бөтен көчен куеп эшли. Бу уку елында мәктәбебездә яңа түгәрәк эшли башлады. Кәрзин үрү сүзләренә хәзер сезне дә өйрәтәбез. Күп еллар буе Саба лесхозында кәрзин үреп лаеклы ялга чыккан Накая Павалиева кәрзин үрү сүзләрен укучыларга да өйрәтергә алынды. Кыска гына вакыт аралыгында укучыларыбыз тол чыбыкларыннан матур-матур кәрзиннәр үреп, әти-әниләрен сөендерделәр. Район балалар үзәгендә мастер-класслар күрсәтергә дә өлгерделәр. Шулай ук мәктәбебездә күп еллардан бирле Нургали оныклары исеме астында мәктәп урманчылыгы эшләп килә. Бу юнәлештә алган белемнәрен балалар практикада да кулланалар. Ел саен зур әзерлек белән урман көне билгеләнеп үтелә.
Урман ул безне туендырышы, аны без әниләргә тиңлибез. Әниләргә карата нинди җылы карашта булсак, җир дә безгә шулай кадерле. Табигать безне җылыта, ашата, киендерә, сәламәтлегебезне саклый. Табигатьне кечкенәдән үк ярата, аның матурлыгын тоя, күрә, белгән кеше беркайчан да каты бәгырьле була алмый. Без исә балаларны шәфкатьле, мехрибанлы, мәрхәмәтле, кешелекле булырга, табигатьне яратырга өндибез. Сәрия Хафизова, син яшәрсең безнең арада. Нургали ага Миннехановның якты истәлегенә багышлап. Ак каеннар җырын үз иттең син. Ак каенлы юлдан атладың. Ак нурларын җиргә чәчеп барды. Халык йөген тарткан чаптарын. Син калдырдың якты яткәр итеп. Авылыңның гүзәл тарихын. Синең исем белән горурланыр. Бөркеттәй 3 улың бар исең. Баткаклыктан юллар яра-яра. Үткәнсеңдер гомер юлларын. Син калдырган якты сукмакларның дәвамчысы хәзер улларың. Авыл уртасында һәйкәл тора. Урманына җырлый мәдхия. Шушы һәйкәл каршысына килеп, хөрмәт белән күпләр баш ия. Агач шавы, яфрак пышылдавы. Бу таш сынга шундый танышмың. Әйтерсеңле тын калып, күзәтә ул тормыш агышын. Халык хәтерендә синең исем, күңелендә синең урын нык. Кеше китә, эше кала шулай. Гасырларга маяк булырлык. Ак каеннар җырын үз иттең син. Ак каеннар булып балкыдың. Күңелендә мәңге сакланырсың. Урманыңа гашык халкыңның. Лесхоз бистәсендә урнашкан музей белән дә элемтәбез бик тыгыз. Музей урман хуҗалыгы тарихы өйрәнү буенча Татарстанда бердән-бер. Төрле бүлекләргә ия булган музеебызда атаклы урманчы Нургали ага Миннеханов эшчәнлегенә багышланган материаллар, сугыш чорыннан соң кулланылышта булган төрле агач предметлары, урман җәнлекләренең скульптуралары һәм танылган урманчыларның фотосурәтләре урын алган. Нинди генә мәктәп булмасын, анда төп фигура булып укытучы һәм коллективны җитәкләүче директор зур роль уйный. Коллектив белән яшь, энергиялы, белемле Дәүләтшин Нияз Илгиз улы җитәкчелек итә. Ул үз үрнәгендә укучыларны да, укытучыларны да яңа үрләргә өндий. Без укучыларыбыз киләчәктә дә мәктәпне ялган казанышларын тагын да ныгыттырлар. Укыту тәрбия эшендә олы биекләргә ирешергә вакытларын да, көчләрен дә кызганмаслар дип ышанып калабыз. Сүзебезнең ахырында, хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз, сезнең барыгызга да саулык, сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, шиксез куанычлар һәм шатлыклар, хәерле матур тормыш теләп калабыз. Кабат очрашуларга кадәр. Сау булыгыз!